İlnar Şerefetdinov. İlnar selam. Hayırlı günler. İsensiniz. Hayırlı günler. Şunday şırlap kiyigiz bizde. Şulay qınaq. Qaysından başlarga ekan? Ayda sporttan. Nindi sport türü yoqын итәсең? Başara керек şundan мен барлык sport oyunlarında bik yaratам. Benim әтиемде балчактан ук яратып шулай спорт белән шөгыльләнде. Һәм инде ул классик көрәш буенча спорт белгеченә кандидат. Һәм әлбәттә менә аның шөгыльләнгәнен күреп, малай кеше инде аны һәрвакыт искә ала, ул миңа тәэсир итте. Һәм инде шуннан соң мин интернет киңлекләрендә юлыктым Михаил Баратовның каналына. Һәм инде ул үзенең видеоязмаларында спорт гимнастикасындагы булган күнегүләрне, авыр элементларны тыштагы турникта эшләйде. Шуны күреп, мин шаккаттым. Һәм инде минем дә үзем әйттем, минем дә шулай эшләргә өйрәнәсем килә. Һәм инде шуннан алып урам гимнастикасы, ягъни воркаут белән шөгыльләнә башладым. Һәм видеоблогерлыкта шул юнәлештәдер, шулаймы? Алай гына димәс идем, мин инде шулай гитарда уйныйм, җырлыйм, ягъни яздырам җырларны, җырлар белән бүлешәм, хәтта видеодәресләр яздырам, ниндидер җырга, ничек уйнарга. Әле син әтиең оста баянда уйный дип беләм, апаң, әниең биюче. Шулай бит? Минем апама кичкенәдән сәхнәдә чыгыш ясады, биеп үсте. Әниемде мәдәният йортында әлеге көндә дә чаралар, тамашалар оештыра. Димәк, менә алар йогынты ясадымы инде синең иҗат юлыннан китүеңдә? Һичшиксез монда гаиләдәге мөхит бик зур өлеш кертте. Менә спортта бит инде үзенә күрә бер һөнәр улаймы? Музыкантта үзенә күрә бер һөнәр. Кайсысын сайлап киләчәктә үзеңне кем булып күрәсең? Мин булай дип әйтер идем, алар бер-берсен тулыландырып бара. Ягъни һәр кайсы бер-берсенә комачала дип әйтмәс идем. Җырчы өчен шулай ук та бик мөһим төшенчә ул физик яктан тиешле дәрәҗәдә булу. Ягъни җырлау ул бик күп шулай ук физик көчне таләп итә. Шуңа күрә минем өчен алар икесе дә мөһим дип әйтер идем. Шулай да сораудан матур гына качтың, ярар. Киләчәктә үзеңне кем буласың дип күрәсең? Мин юк, мин шуны әйтәм, әлбәттә мин сәнгать иҗат юлынан атлыйм дисәң дә дөрес булыр. Минем өчен анысы да бик якын. Мин инде бала чактан ук җырлап үстем, менә шул җыр моңга гашык булган гаиләдә. Шуңа күрә минем өчен сәнгать бик якын. Илнар, җәй айларын ничек үткәрәсең? Бәлки берәр күңелле мизгелләрне сөйләп алырсың. Җәй айлары мин бит инде алда яшим әлеге вакытта. Каникуллар дисәң була. Шуңа күрә җәй көне инде сез үзегез дә беләсезер, алда инде эшләр бихисап, бакчада, шулай ук яланда, урманда дигәндәй. Эш тимигә әле, бик рәхәт бит авылда. Рәхәт дип әйтергә кирәк, чөнки эшнең ямьле мизгелләре дә була, арта торган яклары да була. Әмма дә ләкин бик күңелле дип әйтер идем. Бүген безгә нинди музыкаль күчтәнәш белән килде? Турник юк безнең студиядә. Бүген турник юк, бәлки турникта эшләр идек, әмма дә ләкин ул күренми. Мин инде бүген Роберт абыйның сүзләренә Васил Галимов иҗат иткән җыр, янкеләр, тупылар. Әле сез якташлар да Роберт белән шулай бит? Без якташлар, икебез дә Илеш районыннан, хәтта менә бу җырны иҗат иткән композитор Васил абый Галимов, ул да минем якташым. Демәк, син үзеңнең уен коралыңны алып килдең. Мин үземнең уен коралымны алып килдем, ул минем белән үзе. Якташларга дан итеп башкарырбыз әлеге, җиткерербез күчтәнәшеңне. Шуңа күрә сиңа уңышлар теләп калабыз һәрбер юнәлештә дә. Сезгә зур рәхмәт, исән сау булыгыз. Хәзер вакыт әйткәнчә үзебезнең манзара сәхнәсен Илнарга тапшырабыз. Өй алдында янкеләр, тупылар исән әле, үткәреп үзәкләренә, җилләрдә исән әле, беләм гомер буйларына, миңа дога укырлар, әнкәй кебек янкеләр, әткәй кебек тупылар, беләм гомер буйларына, миңа дога укырлар, әнкәй кебек янкеләр, әткәй кебек тупылар. Янкеләр өйрәттеләр, яшь аралаш көлөргә, туган җирдән китүемне, яшем белән түләргә, беләм гомер буйларына, миңа
meni sağınadır, mine selam yollaydır. Toplar sizdirmese de, öyenkiler yalaydır. Belem ömür buylarına, min adığa qarlar. Enkey kebek yenkeler, etkey kebek toplar. Belem ömür buylarına, min adığa qarlar. Enkey kebek yenkeler, etkey kebek toplar. Enkey kebek yenkeler, etkey kebek toplar. Әфәрин, рәхмәт безнең кунагыбыз Илнарга. Шуннан да әтиәниләр балаларын, балалар әтиәниләрен дугадан калдырмасыннар иде. Без озакка аерылмыйбыз, бары тик рекламага гына.